Oznaqay şəhərinin Zəngər məşqində şiğri beyrəmi uzdu. Jeygi lagerga yürüyüşü bolalar şagirə Rezida Şaripova hem İlmira Salahova bilan uçraşdılar. Siz bitince bizning keləcəklərimiz, bizning turmuşning bizəkləri. Siz şunlarda şulay aqıllı olub, hər nərsəni anlab, üssəgiz, aqıllı olub üssəgiz, bizning keləcəyimiz də matur bular. Bolalar qonaqlarga lagerda olgan bilimlerini күрсәттеләр. Biride olar көңеленә iman nuru bilan birgə туган телебезгә мәхәббәт ырлыклары да салына. Şunu үзебезнең телебез татар телен яратыгыз. Аны ныгыт турып яратыгыз, аны сөйгез, аны хөрмәт итегез. Зәңгәр мәчет имам хатибы Нәфис хәзрәт Хәкимов балаларны туган телне, туган илне яратырга, тәүфиклы, иманлы булып үсәргә чакырды. Балалар соңыннан җирле шагыйрәләрнең шигырьләрен яттан сөйләделәр. Elhamdülillah ел сайында 38-40 бала монда белем ала. Инде бу хәзер 12нче елдан бирле безнең һәр вакыт, һәр даим оештырыла торган әйбер. Инде Аллаһның рәхмәте белән 2-3 тапкыр ашатабыз инде балаларны. Дин дәресләре бирәбез, әхлак дәресләре бирәбез, уеннар төрле. Алар соң инде хезмәт дәресләре бирәбез. Инде шулай ук төрле ниләр белән оешмалар белән очрашу, мәсәлән, ялкын сүндерүчеләр, ут сүндерүчеләр белән тулык вакытта һәм юл кагыйдәләрен өйрәтүчеләр белән, шагыйрәләр белән инде менә шулай очрашуларны алып барабыз һәр вакыт Аллаһ